Быйыл республикада рекордлы сонда 5 миллион ярым тонна ашлык җыеп алынды, ә игенченең ял итәргә вакыты юк. Киләсе ел уңышы турында кайгырта башлады. Басуларда эш беткәч, остаханәләрдә техника ремонтлауга керештеләр. Татарстан радиосының иртәнге туры эфир тапшыруында республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Тәлгать Таһирҗанов ремонтны оештыру, яңа техника сатып алу мөмкинлекләре турында сөйләде. Безнең сорауларга да җаваплар бирде. Хәерле иртә, Тәлгать Галимҗанович. Исәнмесез. Техника остаханәләрен капиталь төзекләндерүнең 3 ел элек башланган программасы ничек үтәлә? Ул бик яхшы программа булды. Безнең күп кенә хуҗалыклар мастерскойларын яхшы хәлгә китерделәр. Аның күбесе җимерелә башлаган иде, түбәләре ага, караңгы иде бит инде. Бүгенге көндә аларга заман талабында современный пластик тәрзәләр қойылды, түбәләре ябылды, ишләре жылытылды. Менә шунсы куанычлы әйтеп китәрем. Быел күп кенә хуҗалыклар яңа ремонт мастерскойларда салдылар. Искергән техниканы ремонтлауга запас частьләр җитәрлекме? Махсуслашкан ремонт предприятиеләре эшлиме? Республикада 13 мең ярым трактор, 3400 комбайн, 6000-нан артык силка, культиватор бар инде. Әлбәттә, менә бу техниканың 60% ул амортизация срокларын узган техника. Ягъни 8-10 елдан артык эшлиләр. Әлбәттә, бу техниканы металлга чыгарып ташларга дигән сүз түгел. Моны ремонтларга кирәк. Яңа техника алу өчен әлбәттә бүгенге көндә хөкүмәтнең программалары эшли. Бу программалар нәтиҗәсендә техниканы яңарту бара. Ел сайын безнең 40-60 программасы эшләп килде 2006 елдан бирле. Һәм шулай ук Россия Федерациясенең 14-32 постановлениесе белән 10% скидка бирелә. Менә мин әйтеп китәр идем, быел 6 миллиард ярым сумлык техника алынды. Без ел сайын 200-га якын трактор алып киләек, быел менә 400 трактор алынды. Шуның 200-е бу энергонасыщенный тракторлар. 250, 300 һәм дә аннан югарырак куат көчендәге тракторлар. 180 бер ашлык җыю комбайн алынды һәм башка төрле тагылма кораллар бөтенесе бергә 6 миллиард ярым сумлык. Бу әлбәттә бик яхшы күрсәткеч. Моның өчен бик каты ярдәм итә Росагролизинг компаниясының, аларның антивирусный программалары 1 елга отсрочка белән 5 ел дәвамында түләй торган лизинг программасы белән бик күп техника алынды. Ул эш әле дә дәвам итә. Кайсы төр техникага зур кытлык бар? Мен әйтеп китәрем, мохтаҗлык барлык төр техникага да бар. Аны бит инде яңартып торырга кирәк. Менә безнең обеспеченность, энергообеспеченность дип атала инде ул. Бүгенге көндә 100 гектарга 171 ватт көче тәшкил итә. Бу кимендә 200 булырга тиеш. Әлбәттә, бу безнең алдынгы хуҗалыкларда 200-300 ватт көче тәшкил итә 100 гектар чәчүлеккә. Европа илләрендә, Америкада ул 600-га хәтлек. Әлбәттә, безгә бүгенге көндә трактор паркында яңартырга кирәк, бүгенге көндә комбайннарны алырга кирәк. Республика буенча бер суктыру комбайнына 450 гектар нагрузка туры килә. Бу хуҗалык бер хуҗалык өчен әйбәт булыр иде. Әмма шул ук вакытта аның кайберләрендә бүгенге көндә 1000 гектардан артык нагрузка туры килә бер комбайнга. Әлбәттә, инде бу хуҗалык мондай нагрузка белән икмәген югалтмыйча ала алмый. Чөнки аның уборкасы 2 ай буе бара. Өлгереп беткәннән соң, өлгергән ашлык 20 көн басып тора икән, аның 40% югала. Әлбәттә, безгә комбайннар җитми, комбайннарны алырга кирәк. Моның өчен менә бу булган хөкүмәтнең ярдәм программаларын негезендә.
Тәлгат Галимжанович, лизингка техника сатып алу өчен кая мөрәҗәгать итәргә? Росагролизинг компаниясе үзенең эшен авыл хуҗалыгы предприятиесен бик уңайлы төстә оештыра алды. Моның өчен бер кайда барып бирергә кирәкми, Мәскәүгә дә барырга кирәкми, Казанга да. Росагролизингның сайтына керергә, ачарга кирәк личный кабинет. И заявканы шунда заявка теркәлә. 2-3 көн эчендә хуҗалык җавабын ала, бер атна эчендә договор төзелә. Бик җайлы, бик яхшы программа. Бу дистанционный эш өчен эшләнгән, бик уңышлы эшли торган программа. Үзебезнең Татарстанда техника яки тагылма агрегатлар җитештерүче предприятиеләр бармы? Бар әлбәттә, үзебезнең республикада авыл хуҗалыгы машиналар җитештерә торган предприятиеләр эшләп килә. Аның иң уңышлы эшли торганы Мөслимдәге Агромастер компаниясе. Ул бөтен Россиягә һәм чит илләргә дә үзенең җир эшкәртү машиналарын, чәчү агрегатларын, пассивный комплексларын узата. Алар бүгенге көндә Росагролизинг программасы белән дә куелалар. 10% скидка белән дә эшлиләр. Моны инде Россия хөкүмәте бирә. Шулай ук үзебезнең 40-60 программасы белән дә бу техника субсидия ителә. Тагын икенче компанияны әйтеп китәрем, бу Казансельмаш компаниясе. Монда тагылма һәм үзйөрешле опрыскивательләр ясала. Алар бүгенге көндә дөньяда чыга торган иң яхшы опрыскивательләрнең берсе дип әйтәрем. Чөнки аларның космик навигаторлары да бар, космостан эшли торган. Аларның подрулевающие устройстволар дип әйтәбез инде, бу беспилотный вариант. Булар безнең илгә генә түгел, алар чит илләргә дә бу техниканы куялар. Өченче заводны әйтеп китәрем, безнең мелиорация машиналары ясый торган завод, бу Биектауда. Әлбәттә, бөтен әйберне үзебездә ясап бетерә алмыйбыз әле без бүгенге көндә. Безнең чыгындыра алу машиналары, кәбестә, кишер җыю комбайннары, әлбәттә, булар чит илдән кайтарыла. Тәлгат әфәнде, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау буллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.